Сохранение и изучение родного языка – процесс кропотливый, но увлекательный. Проект Башкирского государственного университета этно-лингво-культурологической экспедиции в северо-западные районы Республики Башкортостан стал победителем гранта на сохранение и развитие государственных языков народов Республики Башкортостан. В рамках данного проекта 14 октября преподаватели, аспиранты и студенты побывали с экспедицией в нашем районе. Посетив села Рсаева, Ишкарова, Старокиргизова, лингвисты пообщались с жителями множества сел и деревень, детально изучив наш диалект. Mana o'tgan bo'layında ko'rishlar bo'ladimi? Yaqin abi ko'rishlar. Shiver abi, Shiver bobay. Ana shular kimdir bular Shiver bobay mana Shiver? Ular da ko'rishlar. Duretlar, ana xatına durneyli bizende. Durneler, duretler tuvar. Durette, durne. Etken inisi var ya, tipşigarızay, tipşigarpa. Durenni. Durenniler elikten de varsa, işkar durenni, işkar duveti dileri. Emlemini tutakaydılar. Kızına pita, timbaş mustavim basam. Boğaz kızına pita, timbaş mustavim basam. Senin başkanızlara gelin basam. Senin başkanızlara gider basam. Ona bir gelipsin. Biz Qırğız ruhuna qarayız, Qırğız başqurtlar deyilirlər bizne. Bizning tilde ilikten de bilen söyleşi olğanı. De. Şundan soň barmayız, qaytmayız, qaytayık, söyleşeyik. Mana bu başqurtlarning eyiklari bizde бар. Экспедиционные группы будут выявлять этнические особенности по всему северо-западному региону республики. По словам кандидата филологических наук Рамили Саньяровой, экспедиция позволит сформировать уникальную базу диалектологических и фольклорных данных, а далее выпустить полноценный научный сборник, посвященный диалекту северо-западных башкир. Бұл проекттың мақсаты Төньяк Көнбайыш райондарда яшәүчеләрнең тел үлгеләрен асыклау, уларның фольклор һәм этнографик материалдарын топлау һәм әлбәттә ошо райондарда яшәүче халык белән очрашу, информаторларын мәгълүмат ию. Безнең җитәкчебез башкорт филологиясе, шәркият һәм журналистика факультеты деканы, филология фәннәре докторы профессор Абдуллина Гөлфирә Рифкада. Без бүген Илеш районында, без гомумән 19 районда булырга тиешбез. Бүген без 10 районда, Илеш районында һәм бик күп кенә авылларда дур мәгълүмат топланык. Һәм без әлбәттә университет исеменнән, факультетыбыз исеменнән Илеш районы хакимиятенә һәм безнең экспедицияне яхшы итеп оештырганнар өчен барыгына дур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бұл экспедицияның емеше нинди булыр икән? Бик матур һорау. Безнең проекттың емеше булып, ике төрле йыентык сыгырга тиеш. Ул диалектологик материал, диалектологик йыентык һәм шулай ук фольклор йыентыгы. Ошо йыентыктар дөнья күргәч тә без әлбәттә районнарга таратасакбыз. В ходе экспедиции ученые и студенты посетили музей Мусы Гареева, где узнали много интересных фактов из жизни дважды Героя Советского Союза.